команда Шаяниумга келіп кетті. Бүгінгі ойындың темасы хәрәкәттә бәрәкәт. Һәм ул теманы аклар өчен без Затондан хата яяу келіп кетті. Biz de şol tiklimlikle zirrendik. Hatta Başkort tilinden repetitor yalanık. Başkort tilini öğretken üçün. Oy, üfüdüge tiftologi üçün. Әдәгез Затон биттәхи менән таныштырып китәйек. Әйткәндәй, бездә нимә бар? Мәтәлән, паркална. Унда бөтәр утыра, кемдең йөрәге хәкилә, аскысы миндә китәлә ята. Эй, шул, иң беренче шул бөтәр заводы безгә кайтып китәр кирәк. Ярай, тагы. Затонда шул тиклем тәрбияләр кешеләр яшәй. Бүтән нимәләр менән бүлешәләр, хатта кредит менән. Шәп, тагы. Затондагы халыкка ташканга дәр булган дип, бездә хата ялга училище хасталар. Һәм ул училищеның девизы яйга фана, ялга командирля кустын. Ярай, вакыт тапмайык, танышайык. Бұл Альберт. Яңырак дәрестә башкорт хәрәктерен әйтәм тип, тешен хындырган. Хәзер дәрестә тик биттәр генә ала. Иткәндә каникулда кем күпме китап укыды? Мин 5 китап укыдым. Мин берәү. А ми Булаза красавчик. Таныш булыгыз, бұл Марсель. Бик тырыш малай. 9 ай буе ураза тота. Күрүлексә әле кылып итмәгән. Таныш булыгыз, бұл Гүзел. Ул үзен матур кыз дип ханамай, чөнки ханай белмәй. Таныш булыгыз, бұл Кира. Ул спортсмен. Бөтен хырауларны мат менән хәл итә. Таныш булыгыз, бұл Алина. Ул ак балсык ашарга ярата. Шуңа күрә лә безнең класстың стеналары юк. Таныш булыгыз, бұл Лилиана. Уның исеме шул хәтле кирәк, хатта исем куштырганда мулла 10-нчы тапкырдан гына дөрес әйтә алган. Таныш булыгыз, бұл Артур. Ул бик ипнә малай, әмма бер тапкыр урлаган. Нимәне? Ата-әсәһенең яшьлеген. Ярай, бөтәһе менән дә таныштык. Калкандар кебек тырылыштык. Миниатюралар. Күз алдына килтергән. Свиданиела булган хәл. Бәһрәм, нигә сәскә ал әле? Юк. Нимәгә? Нахин кемнең бер картагы? Сискенеме? Әллә Хусейндеме? Сәймне әлбиттә. Шул булгас киттек. Ләйләлә булган хәл. Балаларым, килегез әле яныма. Отай. Миңа китергә лә вакыт җитте. Шуңа күрә лә. Кеңә, кесе улым, өй кылдырам. Рәхмәт, атай. Кеңә, кызым, машина. Рәхмәт. А кеңә, улым, ашына. Отай, бұл бит әрмәс авторына сақыру. Етмәхән, ракета ғәскәрдәренә. Әйе, улым, Тимур Ямалов әйтмәшләй. Кеңә көтәйін хан, кеңә көтәйін дауыздар. Hürmetli Шаяниумды оештырушылар, әйтәгез, киләсе уенда Затонда үткәрәйек. Кайгырмагыз, бездә лә пробкалар, тишек юлдар һәм әлбәттә төзелеп бетмәгән мәсәт бар. Әхәзең менән 4-нче мәктәптән Затонград КВН командаһы булды. Алыс булсак та, күңел менән һәр сап янда. Зур рәхмәт.